Күп еллар Максим Горький исемендәге хуҗалыкны җитәкләүче. Тумышы белән бүген җир картасында булмаган Төбәк авылында дөньяга килгән. Куйган олы хезмәтләре белән кадер авыл биләмәсе кешеләре. Горькийлар өчен күптән инде иң якын тугандай үз кешеләренә әйләнгән. Иршат Рауль улы Гыйльфанов 7 декабрь көнне үзенең матур гомер бәйрәмен 60 яшен билгели. Энергиялы, көчле егәрле елларын шушы хуҗалыкны күтәрүгә, аны чын дәрәҗәсендә алдынгылар сафына чыгаруга багышлаган, җирле халыкның тормыш көнкүрешен яхшыртуда көчен дә, белемен сәләтен дә кызганмаган Иршат Рауль улының җитәкче буларак куйган хезмәтләре бүген мактауга лаек. 1994 елның 13 июлендә уттай эш өстендә урып җыю эшләре башланыр алдыннан колхозчылар икътисади яктан шактый какшаган, районда үз позициясын югалткан хуҗалыкның рәисе итеп Иршат Гыйльфановны сайлап куя һәм ялгышмый. Тәҗрибә туплаган, үзен район күләмендә яхшы белгеч, җитәкче, тырыш, тынгысыз кеше буларак танытып өлгергән яшь җитәкченең беренче уңышлары озак көттерми. Авыл халкы белән тиз арада уртак тел таба ул. Иң беренче хезмәт тәртибе белән көрәшә. Хезмәтчәннәргә хезмәт хакы түли, малларны уңышлы кышлату өчен азык базасы туплый. Яхшы итеп урак чорына әзерләнә. Гомумән алганда, көндәлек килеп туган мәшәкатьләрне уңышлы хәл итүе, эшне оештыра белүе, таләпчәнлеге, янып көеп эшләве эзсез калмый аның. Үткән ширек гасыр вакыт эчендә Максим Горький исемендәге хуҗалыкны алдынгы урынга чыгаручы Иршат Рауль улы исеме шул елны һәм бүгенге көнгә кадәр районда гына түгел, республикада мактаулар рәтендә күтәрә ул. Бүген Максим Горький исемендә кооператив терлекчелектә, басучылыкта уңышлы эшләүче, күп продукция җитештерүче район лидеры булган 5 хуҗалыкның берсе. Бу хакта кооператив йортының фаизындагы төрле елларда яуланган күп санлы дипломнар һәм Иршат Рауль улының үзенә 2008 елда Башкортстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеме бирелүе, 2017 елда Русия Федерациясының агросәнәгать комплексының почет грамотасы белән бүләкләнүе, район авыл советы депутатлары булып сайлануы шул хакта сөйли. Ә бит җиңүләр артында бар гомерләрен малчылык тармагына багышлаган, авыл тормышына мәхәббәт тәрбияләгән, кечкенәдән хезмәт тәрбиясен биреп үстергән әти-әнисе Рауль агай белән әнисе апаның өлеше зур була. Мин үзем туганмын Төбәк авылында инде. Төбәк Киров элекке колхозга керә. Колхозчы гаиләсендә әткәй малчылыкта эшләде, әнкәй малчылыкта эшләде бит инде. Без 4 бала үстек, 4 малай. Шуннан Карабашка күчеп килдек, Төбәк авылы биткәч бит инде. Бәләкәдән колхозда үземдә безнең бит инде мәктәптә эшләгәндә бит инде шөгендер бирәләре, бәрәңге бирәләре, каникул колхозданың басуларында эшләп үтәдер инде минем вакыт. И аннан башка каникул вакытларында базар караучысы да булып эшләдем. Машин комбайнда да эшләргә туры килде, күп җирләштерергә туры килде инде. Шул бәләкәдән авыл җиренә карата, авылга карата караш шулай инде авылны яраттым. Шуңа без институтка укырга кергәч, безгә әйткәннәре Уфада калырга дип, шуңа хатын да әйтте, авылда дип, әле дә укымыйбыз ди, авылда. Хавасы икенче, үзеңчә мал асрайсың, иркенләп яшәйсең авылда. Яшәп тырышкан кешегә авылда яшәп була. Менә Караш мәктәбендә укуны бетергәч бит инде 1 ел мәктәптә укытырга туры килде. Аннан соң армия сакларында 2 ел хезмәт иттем. Аннан соң 5 ел авыл хуҗалыгы институтында укып бетердем бит инде. Аннан соң анда булачак хатын белән таныштык бит инде. Ул да авыл хуҗалыгы институтын бетерде бит инде. Ничәнче курста гаилә кору җибәрдегез? 3нче курс башында. Анда укганда 2 бала дөньяга килде бит инде, 2 малай. Студентлар өчен ул җиңел әйбер түгел тоже. 2 бала белән 2 бездә диплом алып чыктык бит инде. Бәләкәй балалар бит инде.
Ал балаларына карашыга бераз ярдәм иттеме соң? Үзебез дигәндә алмашлап дигән самаенда. Егерәдер ул инскай гәрә мен егерәм алмашлапында төрлечә булды инде. Шуннан институт бетереп кайттык бит инде. Сигнал колхозына эшкә җибәрделәр. Антония Шараман битен ул барны начальник управления. Анда эшләргә туры килде. Зоотехник булып, комплекс начальнигы булып бит инде. Анда бит инде ул комплекста ул барны 5000 избаш эретерлек бар иде. Миңа җирен дә бирделәр. Yüzlep kişi işleydir. Özümüz aşağına ezdirledik. Ciddi komisyonda şartı prekrasni. Şeşke üstüre даже teritoryasında. Muzeyler yasap bittim yanında. Duşlar, niler karasına olatlar var, akvaryumlar var. Buna şunu yok kaşarıp bitirdiler. Jalka. Şundan buna bunda yine hazır Masim Gorki kolxozunda 25 yıl hazır şu şey kolxozun ağır yığın tortamında sektörlerinde 25 yıl. Olay jirler, en ağır jirler, naşa jirler bütün arayanda bizden. Şuna karamastan tege açlık üstüne yatırışabız. Marşalık da olay tege orta varadi beytelmeyimdi. Üzümün işlerge spesiyesler var, işlere halık var sanırım, halık var. Naşa jirler küp jirler işlere kişisi de hazır. Halık. Halık bilen tip maksat indi. Afşi til tabu. Halıktan anlara kirek. Şulay ikendegini işlepdiler. Яуланган уңышларның сәбәби хадиди бүгенге геройбыз. Халыкны бары тик аңларга һәм биргән сүзеңне үтәргә, сүзеңдә торырга кирәк. İrinmezke gerekti. Kişi bilen söyleşirge gerek. İrinmeyince. Her bir kişinin dilini anlara gerek. Oldaşmasına gerek. Bir şey etken işlerge gerek. Şunu olayın. Şunu aldıra gerek. Bir aldaysa, iki aldaysa nasıl ol, seni aşamayın. Bir şey etkenle birini işlerge gerek. Şunu da turga gerek. Şu işten başka birinde hobbiyiniz var mı? Birinde. Hobbi dibinde türlü şey ki, kışkında şangıda yereyim indi. Arkadaşlar boştaki uylarını çağırır için. Jeykinde bir buşap da olmayındı. Kağızda, irtene kişiye kadar kağızda. Onda televizyon korağa da vakit yok. İrten turam da mallar, bizim mallar köp tutajı. Onsa da var indi. Üzüm karayım mallarını. Әйе, бүген хуҗалык язгы чәчү эшләреме, фермадагы мал торакларын кышлатуга әзерләүме, техникаларны кышкы саклауга куюмы, урак йомгагымы, аларның призлы урыннан калганы юк. 2009 елда, мәсәлән, басучылыкта җиңү яулап, ВАЗ-2107 автомашинасы белән бүләкләнделәр. Быелгы урак чорында да районда горкилар мул уңыш үстереп, үзләрен янә ашлык үстерү остасы итеп күрсәтте. Бит горкиларның уңдырышсыз җирләреннән мул уңыш алу ай-хай авыр. Баксан кеше кулыннан килмәгән эш юк икән ул. Тик хезмәт җимешләрен тату өчен башта пот-пот туз ашала, чиләкләп тир түгелә шул. Иршат Араул улы беренче чиратта туфракның уңдырышлыгын күтәрүгә ирешә. Агымдагы елда 46192 центнер иген үстереп алуга ирешкәннәр. Киләсе ел уңышын хәстәрләп, шәшәр өчен 670 тонна орлык запасы тупланган, 800 гектарда арыш чәчелгән, барлык җирләр туңга сөрелгән. Терлекчелектә дә һәр елдагыча күрсәтерлек эшләре җитәрлек. Кадер Сингран фермаларында 1170 баш мал асрала. Агымдагы елның 11 айында 18789 центнер сөт, 796 центнер ит җитештерелгән. Һәр малдан уртача 650 грамм тәүлеклек артым алынган. Кооператив идарәсе һәм җитәкчелеге авыл хуҗалыгында эшләүчеләрнең кадерен белә, хезмәтләрен илһамлы итү, җиңләйтү хәстәрен күреп, төрле чараларны уңышлы тормышка ашыра. Кадер фермасында зафер булып эшләйм инде. Без сатыл белән 23 ел эшләдек менә. Сатылда 24 ел эшләде. Без әле менә быел тонарап кайттык. Безнең фермада 700 баш мал бар. Сатылның монда безгә бүтән яклап та файдасы нигә әйбәт булды инде колхозга. Фермаларны ремонтлады, түбәләрне әйбәтләп карап, яна быел тонарап кайттык абыра. 78 тонна. Кем эшегә итеп мөрәҗәгать итеп килсә дә колхозга күрсәтелгән. Ул берсендә
Kokmay. Вакытында акча берип барайын, фуражлар берди, будайлар берди. Эшләгән кешегә бушка. Менә мин үзем тармакта әйтәм. Будау бирә көтүчеләргә. Бер будау бушка 50 килолар. Маладыклар җитәрлек инде, ансы аның жылда җитәрлек булды, артып калды ул жылда. Пишән дә бар, салам да бар. Сирус, синаш. Алай. Кеше безнең колхоз булмаса торалар инде дип тора, бөтен халыкта менә пенсиягә чыкса, нәмә шәп микән дип торалар инде кешеләр. Эшләмәсә әгәр кемне куярлар микән дигән сүзләр йөри инде. Халык эшләсен дип бара инде. Простой кеше инде ул. Ул кирәк чагында әрләп ташлай да, шуннан бер ярты сәгатьтән барсаң килеп тора инде алай. Теге эш тотып әйтеп бермәyin, ачулана бермәyin. Шундый кеше ул. Берәр менә акчаң мазар кирәк булса, була бит дөньяда яшәгәндә. Акчасын да биреп тора инде, именно генә теге әлемең түгел бит инде. Аның ортыгында бирәләр хакыннан тыш. Бар эшләсең бит, түләйсең, шулай инде. Ул андай теге бүген фураж сорап чык менә һәр кем килсә дә, уларга фураж биреп бирә инде, сатып. Алай теге 10 сеттер, 15 сеттер гына алды дип тормай, кешенең битеп тора бит инде. Машина сораса, машинасын биреп тора инде. Төбәттәге авылларның социаль йөзен матурлау, кешеләрнең яшәешен яхшырту юнәлешендәге эшчәнлеге дә мактауга лаек Иршат Раул улының. Биләмәдә авылларның юлларын төзекләндерүдә, чишмәләрне, кыюларны тәртипкә китерүдән һәм башка эшләрдә актив катнашуы, биләмәнең районда төзекләндерү мәсьәләсендә призлы урыннар алуда хуҗалык рәисенең дә өлеше бик зур. Урындагы инициативаларны яклау программасында да хуҗалык 3 ел рәттән теләп катнаша. Халык бәйрәме Сабан туй турында сөйләп тә торасы юк. Ул ел саен кооператив рәисе Иршат Гыйльфанов инициативасы белән һәм аның оештыруында бик күңелле үтә. Һәм без аңа зур рәхмәтлебез ди. Кадер авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Рәис Габбасов. Иршат Раулович безнең колхозга 1994 елның 13 июлендә килде. Ул килгән халда колхозның положениесе бик авыр хәлдә. Бөтен дөнья анархия вакыты, тарауи. Ул менә хәзер 25 елга якын шушы колхозны җитәкләп алып барып килә. Бүген көндә зарланырлык түгел, бар яклап та һәр кемгә дә ярдәм итәргә тырыша. Колхозыбызны һаман алга таба алып баруда бөтен кешеләргә игелекле булып тора инде, бөтен кешегә дә ярап бетеп булмаса да. Әле бүген көндә безнең авыл советы биләмәсендә генә суны үзе тоткан колхоз ул булып тора, пожар депосын үзе тота инде, бөтен чыгымнарны колхоз каплап бара инде. Менә шушы үзе безнең төрле булган программаларда әйбәт катнаша. Менә программа поддержки местных инициатив җылда бит инде була. Беренче елны Кадр клубын ремонтладык, узган елны Сәңгәрәндә су системасы алыштырдык. Быел тагы Кадр клубына җылылык системасы һәр вакытта да спонсорлык ярдәме күрсәтеп, менә шушы эшләр биткәнче безгә азагына хәтле ярдәм итеп килә. Авыр вакытта һәр кем семьясына һәр вакытта да инде ярдәм кулы суза, аны бөтен авылдашлар да, ниләр дә хөрмәт итәләр. Шуңа инде без аңа саулык, сәламәтлек телибез, исән, имин яшәвен, эшләвен. Ходай аеры кайгылар бирмәсен, иптәше белән тигез яшәсен, балалар кайгысы бирмәсен. Һәм киләчәктә дә 60 яшь итте дип туктамасын, шушы колхозыбызны ныгытуда киләчәктә дә эшләсен. Хөкүмәт белеп чыгаргандыр, может 65-кә хәтле, 65 яшькә хәтле дә эшләп, колхозыбызны жаңадан биек, югары биеклекләргә менгерер. Әләнең эшләрсә кулыннан килә, тазалыгы, сәламәтлеге җитә. Без аңа тик уңышларны телибез, туган көнендә инде. Һәр вакытта да матур, шушлай яшь, матур булып калсын, нык булсын, сау сәламәт булсын. Авыл хуҗалыгыдай авыр тармак белән җитәкчелек итүченең үз проблемалары хакында уйланырга вакыты кала микән? Иртәдән кичкә кадәр берсе артыннан икенчесе килеп чыга торган проблемалар. Көнне төнгә кушып басуларны иңләү, кояштан да иртә уянып фермаларга, кырларга юл тоту, хуҗалык мәнфәгатьләре белән мәшгуль үзең, гаиләң турында уйланырга вакыт калдырмыйдыр ул. Терәк канаты Стәрлетамак шәһәренең Наумовка авылы кызы тормыш иптәше Эльвира Рәшит кызына рәхмәтле ул бүген. Гомере буе аны аңлап яшәде, акыллы киңәшләр белән ярдәм итте, балаларга дөрес тәрбия бирде. Гыйльфановлар 3 ул 1 кыз тәрбияләп үстерәләр, һәрберсенә югары белем бирәләр. Бүгенге көндә олы уллары Илгиз районның ички эшләр бүлегендә эшли, подполковник. Рөстәм шәхси эшкуарлык белән шөгыльләнә.
Ирек Сибир якларында инженер вазифасын башкара. Кызлары Зөһрә медицина университетын тамамлап, Уфа шәһәрендә яши һәм эшли. Тормыш иптәше Эльвира Рәшит кызы Карабаш урта мәктәбендә яшь буынга тарих һәм җәмгыять белеме бирүгә бар көчен сала. Biz tanıştık 81 yılını 23 Mart ничек ушағаны деп айтайын. Сразу ғана кіші турында қойғырта әлі оңарақ қызға сөйледім. Ең бірінші танышқашта кино алып барғанша сен ошадың ма деп сұрады. Студент кіші үшін ошау бетенді нәрсе дейіп, ең бірінші орында тұра. Сонан мына 35 ел біргелеп тұрабыз бетенді. Өзіміздің 4 бала бар, 3 келінім, 5 внугым. Семьяда алар да шулай етіп сезелердір енді. Мына русша айтсақ, надежный деген сөз. Ең бірінші качествосы мына шол, ең ушағаны сөзінде тұру. Бұл дүнияда бик әз кіші енді, сөзінде тұрып, жеріне жеткіріп, ішлеп қою енді. Менің үшін нәрсе дейім, өлі язып бәріліп, бүтін жеріне жеткіріп, қолдан келгенше ішлеп қою, түгел етіп ішлеп қою, шонсы ұша енді. Сонан жүрегіне яқын ала, бүтін проблемаларына, балалар үшін. Ең бірінші аны отец семейства, отец года деп мақтадылар. Именно біздің бүтін өзіміздің семьяның политикасы балаларға күш беру, барысына да жоғары образование бердік, барысы да қыздан башқа семьялы болдылар. Семьяларына қазір мен сезімлеп тұрам, алар біздің устав дейік ма, устой дейік ма, шуны алып баралар, бізді сүйіндірелер, бізге ұшағанар екен дейбіз. Келінәрімді шол биянай туфрағынан келінәр өзіме ашағанар. И Иршат білән енді балаларының рахат етіп, қиынлық тудырмайыншы бізге да, өзлеріне да қиынлық болмасын үшін күш салдық. Рахатланып яшасынар деймін енді. Иршатқа менің тілегім ол үні бітірмейінді. Қолынан келгенше ішлесін деймін енді. Тазалық, көңілін тыныш деп тұтып енді. Меңа өзіме русша айтайым енді. Опора болып, қортайған күні бізде біргелеп ешерге сын. Жол балаларға сүйініп, ешерге да ешерге. Әйе, мотор күрсәткечләр тыңгысыз рәисенең таләпчәнлеге, оештыру осталыгы, кооператив эшчәннәренең тармак белгечләренең тырышлыгы белән яулана. Бүген ул 60 яшьлек күркәм мизгелен зур уңышлар белән иң якын кешеләре, гаиләсе, туганнары, дуслары белән каршы ала. Бүгенге бәйрәмегез сезгә, Иршат Раулович, бары тик куанычлар гына китерсен. Гомерегезнең һәр көнен сәламәтлек, җан тынычлыгы, йөрәккә яшәү көче өстәүче уңышлар белән каршылагыз. Тормыш иптәшегез Эльвира Рәшит кызы белән тигезлектә, иминлектә, кайгы-хәсрәт күрми, кадерләп үстергән балаларыгызның, карт әти, карт әни дип өзелеп торган оныкларыгызның уңышларына сөйнеп, шатлыкларын уртаклашып, бәхеткә шатлыкка, кадер-хөрмәткә күмелеп, рәхәт яшәгез. Оппа карлар әкрен генә бөтерелеп төшә җир йөзенә. Сездә шаулап, күкрәп яшәр өчен килгәнсез бит җиргә, кунакка. Үз урыныгызны эзләп тапкансыз сез. Үзгә караш сездә тормышка, матур сезнең үткән гомер юлы. Ирешкәнсез күпме уңышка. Сәламәтлек сезне ташламасын. Гаиләдә булсын бөтенлек. Без телибез сезгә чын күңелдән озын гомер, бәхет, иминлек. Жиылса, dünya түгәрәкләнә, теләкләренең иң изгесен бүген сезгә телисе килә. Сәламәтлек, саулык гел ташып торсын, иләрегез һәр
бай һәм мал булсын, шатлыкта, бәхеттә, бу ямьле җирдә, татулыкта яшәргә, сәламәтлек, саулык ил ташып торсын, иләрегез һәрчак бай һәм мал булсын, шатлыкта, бәхеттә, бу ямьле җирдә яшәргә, сәламәтлек, саулык ил ташып торсын, иләрегез һәрчак бай һәм мал булсын, шатлыкта, бәхеттә, бу ямьле җирдә татулыкта яшәргә, сәламәтлек, саулык ил ташып торсын, иләрегез һәрчак бай һәм мал булсын, шатлыкта, бәхеттә, бу ямьле җирдә яшәргә, безгә яшәргә. Ойгын Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясы.